Мәктәпнең эчке ишек алдындагы хәтер бакчасы. Монда ремонттан соң һәлак булучыларның истәлегенә исемләп агачлар утыртылган. Бакчаны бүген чәчәкләргә күмделәр. Фаҗигадә гомерләре өзелгәннәрнең туганнары, якыннары җыелган. Татарстан премьер-министры орынбасары Ләйлә Фазлыева да монда. Ул агачларга истәлек тасмалары бәйләде. Мәктәп эчендә һәлак булучыларның фотолары янына чәчәкләр куйдылар. По согласованию с родителями и родственниками погибших. Әтиәниләр туганнары белән килешеп, без бүген укучы-укытучыларны искә алырга дип мәктәп территориясендә очраштык. Узган ел, бер ел дәвамында әтиәниләр, мөгаллимнәр белән даими элемтәдә тордык. Барлык кирәкле эшләрне алып барабыз. Бүген арабыздан киткәннәрне искә алабыз. Вспомнить детей, почтить их память. Яңа уку елына бу мәктәпне тулысынча үзгәрттеләр, тышкы һәм эчке яктан да. Ул куркыныч хәлне берни дә искә төшереп тормасын өчен. Руслар әйтәбез, давай пусть дип. Шул вакыйга хәтле аннан соңгы шикелле яшибез. Мулла Нур Мустафин гимназиядә хуҗалык эшләре өчен җаваплы кеше. Ул мәктәпкә кереп килүче җинаятьче юлына беренче булып очрый, башы яралана. Мәскәү хастаханәсендә 58 көн дәваланып чыга. Шуның бер аен реанимациядә ята. Әле дә табиблар күзәтү астында. Тормышның кыйммәтенә башка төрле карыйсың, яшәүнең кыйммәтенә башка төрле карыйсың. Аны бөтен кешегә кычкырып белмәсәң дә, врачларга рәхмәтем бик зур, анысы сүзләр юк. Инде яртым мие күпмедер мие булмаган кешене аякка бассардылар. Ул яңа уку елы башыннан кабат шушы эшенә яраткан коллективы укучылар янына кайта. Монда хатыны белән бергәләп эшлиләр. Үлгәннәрне искә алырга кирәк, ләкин андый вакыйгаларны искә алмаска кирәк дигән принципта яшим. Мәктәп янында бүген кабат хәтер мемориалы барлыкка килде. Һәлак булучыларның исемнәре язылган. Казанлылар кызыл, ак розалар, канәфер чәчәкләре китерә. У нас тоже такого же возраста дети. Безнең дә балаларыбыз шул ук яшьтә. Теге елны шушы көнне ничек авыр булса, быел да шулай. Берни үзгәрмәде. Шулай ук моңсу һәм авыр. Просто тяжело. Такое. Бер ел үтеп тә китте. Бу ел безнең өчен бик авыр булды. Безгә генә түгел, бөтен балаларга, безнең мәктәптәге балаларга, укытучыларга. Искә алырга килдем инде балаларны, кызлар да, малайлар да вафат булдылар бит инде. Әтиәниләргә түземлек, сабырлык. Бүген һәлак булган балалар һәм мөгаллимнәр истәлегенә күккә 9 күгәрчен очырдылар. Наши близкие не умирают. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.